Беренче кешеләр иблис сүзен тыңлап гөнаһка кергәч, Аллаһы белән кешеләр арасында булган гүзәл элемтә өзелә. Кешеләргә кире оҗмахка кайту инде мөмкин булмый, чөнки алар гөнаһлы, ә Аллаһы гөнаһны нәфрәт итә. Бөтен кешелек физик һәм рухи үлемгә дучар була, чөнки гөнаһ өчен җәза үлем ди Аллаһы. Ағаштан сындырылган яшел яфраклы ботак шул мизгелдә үк саргайып китми. Ул әле бераз вакыт яшәй. Ләкин без беләбез, анда инде тормыш юк. Ул үле ботак. Гөнаһ кылган беренче кешеләр дә нәкъ шулай. Алар акрын гына үлә башлыйлар. Үзләренең балаларына да алар фақат гөнаһлы һәм үлүче табигать кенә тапшыра алалар. Шуңа күрә Адәм белән Хаваның уллары, Кабил һәм Хабил дә, аларның балалары һәм барлык кешеләр дә гөнаһ чире юктырылган килеш туалар һәм узакламый үләргә тиеш булалар. Кабергә ятмас һәм мәңге яшәү өчен Алланы беркем дә сатып ала алмый. Җанын да бәя биреп котылдыра алмас һәм ул мәңгегә булмас та. Ходай гөнаһка баткан, үлемгә дучар булган кешеләрне кызгана һәм аларны гөнаһларыннан чистартырга тели. Аллаһы җиргә коткаручы, кешеләрнең гөнаһларын йолып алучы җибәрергә вәгъдә итә. Ә бу вакыт килеп җиткәнче, ул аларны гөнаһлы һәм үлемгә генә лаек булуларын һәм бер ничек тә үз көчләре белән бу котышкыч рухи җирдән арына алмаячакларын үзләренең аңлауларын тели. Бары Ходай гына шиксез шәфкатьле булу аркасында кешеләрне бу хәлләреннән коткара ала. Шуңа күрә Аллаһы аларның үзенә ышануларын, ягъни иман итүләрен тели. Гөнаһ өчен җәза үлем дигән сүзләрен Ходай кешеләрнең һәр вакыт исләрендә тотуларын тели. Әгәр кешеләр Аллаһының бу сүзләре белән риза булсалар һәм үзләрен Аллаһы Тәгалә генә коткара алуына ышансалар, алар Ходай каршына корбан чалып килергә тиеш булалар. Ни өчен соң Аллаһы кешеләрнең үзенә корбан китерүләрен таләп итә? Хайван ите ахшар яки аның канын эчәр өченме? Әлбәттә, Аллаһыга буларның берсе дә кирәкми. Изге язмада ул булай ди: "Ашыйсым килсә, синнән сорамам. Чөнки дөньяда аны тутырып торган бар әйбер дә минеке. Мин бузау итен ашап, кәҗә каны эчәм мәллә?" Гөнаһ кылганнан соң Адәм белән Хава да, аларның уллары Кабил белән Хабил дә, алардан соң яшәгән пәйгамбәрләр дә Аллаһыга корбан аша гына мөрәҗәгать итә алганнар. Нух та, Ибраһим да, Муса да, Давуд да Аллаһыга корбан китереп табынганнар. Корбан чалу йоласы иң борынгы дини йола. Күп аллаларга табынучылар да, бер генә Аллаһы Тәгаләгә табынучылар да элек-электән үк бу йоланы үтәп, Аллаһыга ярарга тырышканнар. Корбанга хайваннар һәм төрле туклану ризыкларын китерү, шулай ук хуш ис чыгарып яндыру киң таралган була. Кайбер диннәрдә хәзерге көнгә кадәр кешеләрне корбан итеп китерү һәм башка шуңа охшаш кыргы йолалар яшәп килә. Кытайда ай календаре буенча яңа ел алдыннан гына Фалунгун динен тотучы 7 кеше Таньанмен мәйданына чыгып үз-үзләрен яндырган. Бер хатын шунда ук янып үлгән, ә калганнары хастаханәгә илтеп салынган. Соңыннан ачыклануынча, алар барысы да илнең төп мәйданында үз-үзләрен яндыру белән туп-туры җәннәткә эләгәчәкләренә ныклы ышанганнар дип хәбәр итә шушы елның февраль аенда чыккан Өмет газетасы. Һинд илендә булган бер кеше Ганг елгасына таба баручы мәҗүси хатынны очрата. Хатын ике кулына 2 баласын күтәргән. Балаларның берсе сәламәт, ә икенчесе гарип була. Бераз вакыт узгач, әлеге кеше елга ягыннан кайтып килүче теге хатынны тагын очрата. Аның кулында инде бер генә гарип баласы гына калган. Ә үзе бик каты елый. "Ник елыйсың?" дип сорый ул хатыннан. "Мин үземнең баламны аллаларыма корбан итеп китердем" ди үкси. "Нигә соң син аллаларыңа сәламәт балаңны корбан иттең? Менә монсын гарибен корбан итсәң, ярамас идеме?" Юк, нишләп инде мин үземнең балаларыма гарип бала корбан итеп китерим ди хатын.
Әйе, мәҗүси хатын Аллага курбан кимчелексез һәм гарип гыраба булмаска тиешлеген белгән. Әмма Ходай бер кайчанда бездән улларыбызны, кызларыбызны аңа курбан итеп китерүебезне таләп итмәгән. Киресенчә, Ярмәй пәйгамбәр аша Ходай былай ди: "Алар үзләренең улларын курбан итеп яндырыр өчен биеклекләр төзеделәр. Мин моны кушмадым һәм әйтмәдем, һәм хәтта минем уема да килмәде бу эш." Аллаһы Тәгалә былай эшләүчеләрнең үзенә җирәнгеч һәм аларның путларга табынучылар икәнен әйтә. Аллаһы Ибраһимның улын да курбан итеп алырга җыенмый. Ул бары аның иманын сынарга була. Аллаһының Ибраһимга үзенең сөекле улын курбанга китергә кушуы турындагы хикаятның тарихын сезнең мөгаен ишеткәнегез бардыр. Кешеләрне гынаһларыннан коткару ниятен тормышка ашырыр өчен Аллаһы Ибраһимны сайлап ала. Син күп балалар атасы булырсың, һәм мин синең аша барлык кабиләләрне фатихалармын ди ул аңа. Ибраһим Аллаһының сүзләренә чын күңелдән ышана. Күп еллар буе ул Аллаһының сүзләре тормышка ашуын көтеп яши. Ниһаят 100 яшьлек Ибраһим белән 90 яшьлек Сараның уллары Исхак туа. Аллаһы үзенең бер генә вәгъдәсендә үтәмей калмый, һәм аның өчен булдыра алмастай бер нәрсә дә юк. Ибраһим белән Сара өчен гомер буе көтеп алынган уллары Исхак зур шатлык чыганагы була. Алар аны әлбәттә бик нык яраталар. Шуңа күрә Аллаһы кушуы буенча сөекле баласын курбан итеп китерү Ибраһим өчен бик авыр була. Әмма ул Аллаһыга буйсына. Бу вакыйга турында Яшәеш китабының 22-нче бүлегендә менә нәрсәләр язылган. Аллаһы Ибраһимның иманын сынап аңа әйтте: Ибраһим, үзеңнең яраткан улыңны бердән-береңне ал да Мария җиренә бар һәм андагы тауларның берсендә аны миңа курбан итеп китер. Ибраһим иртән иртүк тора да ишәген иярли, үзе белән хезмәтче 2 үсмерне һәм үзенең улы Исхакны ала. Курбан яндыру өчен утын ярып алып, Аллаһы әйткән җиргә китә. 3нче көнне Ибраһим күзләрен күтәреп шул урынны ерактан күрә. Ибраһим хезмәтче үсмерләргә әйтә: Ишәк белән монда калыгыз, ә мин улымны алып Аллаһыга сажда кылырга китәбез. Һәм соңыннан сезнең янга әйләнеп килербез. Ибраһим курбан яндыру өчен алынган утынны үзенең улы Исхакка күтәртә. Кулына ут һәм пычак алып, икесе китеп баралар. Һәм Исхак Ибраһимнан сорый: Атам, менә ут һәм утын, ә кая соң яндыру өчен бәрән? Улым, курбан өчен бәрән турында Аллаһы үзе кайгыртыр. Алар Аллаһы әйткән җиргә килеп җиттеләр һәм Ибраһим анда курбан чалу урыны әзерләде. Утыннарны салды һәм үзенең улы Исхакны бәйләп утын өстенә салды. Пычак алып, улын чалыр өчен Ибраһим кулын күтәрде. Әмма Алла фәрештәсе аңа күктән дәште: Ибраһим, Ибраһим, улыңны үтермә һәм аңа зыян китермә. Хәзер күрәм, син Аллаһыдан куркасың һәм аңа буйсынасың. Минем өчен син үзеңнең бердән-бер улыңны да кызганмадың. Ибраһим күзләрен күтәрде һәм куакларга мөгезе белән чуалган бәрәнне күрде. Ибраһим бәрәнне алып, улы урынына курбан итеп китерде. Шулай итеп, бәхеткә каршы соңгы мизгелдә курбан алмаштырыла. Әгәр Ибраһимның улы бәрән белән алмаштырылмаса, нәрсә булыр иде? Җавап гади: угыл үлгән булыр иде. Курбанның мәгънәсе шуннан тора да: кемдер башка берәү урынына үлә. Аллага шөкер, Ходай Исхак урынына үзе бәрән бирә. Ибраһим Исхакны бәйдән ышкындыра һәм аның урынына Аллаһы үзе биргән бәрәнне курбан итеп китерә. Еллар уза, соңыннан Ибраһимның токымы Аллаһы алдан ук әйткәнчә 430 ел буе Мисырда кыллыкта газап чигә. Аларны изүче халыкка күп афәтләр җибәреп, Ходай үз халкын кыллыктан чыгара. Мисырдан чыгып китәчәк төнне Аллаһы Исраилләргә курбан чалырга һәм аның каны белән ишек пашагаларын һәм яңакларын буярга куша. Үзегез йортның эчендә булыгыз, канны күреп, мин сезнең яннан үтеп китәрмен, берегезне дә һәлак итмәм ди. Исраиллылар Аллаһының сүзләренә ышаналар һәм ул кушканча барсын да төгәл итеп үтиләр һәм исән калалар. Мисырлыларның һәрбер йортында мәйет булар.
Тәүрәттәге бу вакыйгада без гөнаһларыбыз өчен бик тә лаек булган үлем җәзасыннан һәм Аллаһының ачуыннан безне корбан каны гына саклап калачагы турында сөйли. Муса аша Аллаһы кешеләргә канун бирә. Канун кешеләрне яхшыны яманнан айырырга, явызлык эшләмәскә, Аллаһы каршында яраулыны гына эшләргә тырышырга өйрәтә. Шулай ук канунда Ходай Тәгалә корбан чалырга әмер бирә. Чөнки кан коймый гөнаһлар кичерелми. Корбан сүзе Аллаһыга бүләккә тәгаенләнгән дигәнне аңлата. Гөнаһлы кеше үзе үк Худайга мөрәҗәгать иткәндә, аның мәрхәмәтен казаныр өчен буш кул белән килергә теләмәй, Худайга үзенең байлыгыннан, мал-мөлкәтеннән, иң кадерле нәрсәләреннән өлеш чыгару теләге туа аңарда. Канун һәр корбанның нинди булырга тиешлеген җентекләп өйрәтә. Мәсәлән, вак мал 8 көннән дә яшерәк, ә эре мал 3 яшьтән дә зуррак булырга тиеш түгел. Корбан ителәсе мал гарип кырабәдә, аксак та, күзенә ак төшкәндә яки башка берәр кимчелеге дә булырга тиеш түгел. Корбан чалырга теләүче кеше шул кимчелексез хайванны алып, Алла шатыры дип аталган гайбадат кылу йортына килергә тиеш була. Аны рухани каршы ала, рухани аңа корбанның ни өчен китерелергә тиешлеген, аның мәгънәсен аңлатып бирә һәм аңа кулларын чалыначак хайванның башына куярга куша. Бу хәрәкәт кеше үзенең кылган гөнаһларын әлеге хайванга йөкли дигәнне аңлата. Рухани хайванны чала, аның каны ага, сулышы өзелә, ә кешенең гөнаһлары кичерелә. Әмма корбан чалып кайтканнан соң кеше тагын гөнаһка керә. Шулай итеп, көтү корбаннар биреп тә гөнаһлар юкка чыкмый. Хайваннар каны гына хәтта бер кешенең намусын да сакландыра алмый. Кешеләр Аллаһыга күп корбаннар китерә торалар, әмма гөнаһ кылудан туктамыйлар. Бу корбаннар кешеләрнең гөнаһларын юып, аларны Ходай каршында гадаләтле итә алмагач, нигә биргәнсең Аллаһы корбан чалу юласын? Кешеләр берничек тә үзләре коткара алмаячакларын һәм кылган һәрбер гөнаһ өчен аларны үлем һәм тамук көтәсен аңласыннар өчен биргән Ходай корбан чалу юласын. Шулай ук корбан чалу юласы аша Раббы алыштыру ысулын күрсәтә. Кешенең гөнаһлары өчен хайван үлә, аның каны түгелә. Изге язмаларда бөтенесе кан аша чистарына дип язылган. Кан түгелмичә кичерү юк. Кан ни өчен әһәмиятле соң? Кан үзе түгел, ләкин җан, башка берәү өчен бирелгән тормыш әһәмиятле. Чөнки җан канда ди Аллаһы. Хайван чалып китерүче кеше: "Ходаем, мин синең алдыңда гөнаһлы, һәм гөнаһларым өчен мин үләргә, һәм шушы хайванныкы кебек минем гомерем өзелергә тиеш. Мин үлемгә лаек" дигәнне аңлатып, Аллаһы каршына китерә. Корбан итеп китерелгән хайван каннары безне гөнаһлардан сафландыра алмагач, Ходай каршында безгә ничек акланырга соң? Күп саваплар җыеп, изге гамәлләр кылыпмы? Беркем дә үзенең яхшы эшләрен санап мактанмасын өчен Ходай котылуны безгә кылган изгелекләребезгә карап түгел, ә мәрхәмәте белән үзе күктән җибәргән изге бәрән ашагына бирә диелгән язмаларда. Исхакны алыштыру өчен Ходай Ибраһимга үзе бәрән биргән кебек, безнең өчен дә Аллаһы үзе күктән бәрән җибәрә. Ул гөнаһсыз, изге зат, һәрбер кешенең гөнаһларын үз өстенә алып, Аллаһының изге корбаны була. Хайваннар каны түгел, аның изге каны гына кешеләрне гөнаһ пычраклыгыннан юып, аларны Аллаһы каршында яраулы, гадаләтле итә ди безгә Тәүрәт. Ходай насыйп итсә, алдагы тапшыруыбызда без сезгә Ходайның күктән үзе җибәргән изге бәрәне турында сөйләрбез. Ә хәзергә чыгышыбызны тәмамлыйбыз.